Biz alga таба атлыйбыз. 4 июль көнне безнең якын туганыбыз Наил Абдулла улы Юнусовның олы юбилее. 70 яшь тулы уңайы белән кайнар котлап, җылы эчтәлекле котлау сәламе юллыйбыз. Дип язалар Ташкент шәһәреннән абыегыз Шәүкәт Муртазин, гаиләсе, балалары белән. Ульяновск өлкәсе Новоспасское бистәсендә яшәп килүче апагыз Зәйтүнә, кызы Флюра, балалары Флорид һәм Регина. Урта Терешка авылыннан апагыз Рәйсә, Татарстан Республикасы Тәтеш районында Мәвлия, Инсаф гаиләләре, балалары Римма һәм Фәнис гаиләләре белән. Кардәш җанлы, ачык күңелле туганыбыз Ирак Кыргызстан Республикасының гүзәл Жанлабак шәһәрендә сөекле апабыз Мәгафирә Жизнәбез Абдулланың 4 балалы гаиләсендә 3нче бала булып якты дөньяга аваз сала. Шушы җирдә мәктәпне тәмамлап, кулына һөнәри белем ала. Һәм туган шәһәрендә үк зур предприятиедә олы мастер буларак хезмәт итә. Тырыш, акыллы, намуслы, ярдәмчел булуы аркасында хезмәттәшләре һәм җитәкчеләре арасында да абруй, хөрмәт казана. Тырышлык куеп эшләгәне өчен күп санлы рәхмәт хатлары, почет грамоталарына лаек була. 1974 елда күршедә үк яшәп килүче татарларның мәшһүр шагыйре Хади Такташның якташы Исмагыйль абыйның сөекле кызы Раузаны үзенә гашык итеп, матур туйлар уздырып, ныклы гаилә корып җибәрәләр. Бәхетле гаиләдә бер артлы гүзәл кызлары Равилә һәм Әлфия, булдыклы уллары Марат дөнья күрәләр. Ә бүгенге көндә якынлашып килүче алтын туйларын алар инде күптән үз гаиләләрен корган балалары, оныклары янәшәсендә каршы алырга җыеналар. Заманалар алмашып тору сәбәпле, четерекле 90нчы елларда кардәшебез Наил гаиләсе белән кайнана-кайнатасының туган ягы, Алтын Урданың данлыклы мурзасы Усман бабайның биләмәләрендә урнашкан Липецк өлкәсенең Яңа Ушман шәһәренә кайтып урнашырга мәҗбүр була. Эш сөючән, булдыклы, мең төрле һөнәр иясе булган туганыбыз биредә дә югалып калмый. Тиз арада үзләренең гаилә бизнесын башлап җибәрәләр. Үзләре дә, балалары да өйле, җирле булып, нык килеш аякка басып, матур гомер сөрә башлыйлар. Хөкүмәт эшендә узак еллар эшләп, лаеклы ялга чыкты ул. Әмма яше тулган белгеч булуга карамастан, аны җитәкчеләре әле тагын аз гына булса да эшләй инде дип үтенәләр. Шуңа күрә ул хәзер дә эшләвен дәвам итә. Уста умартачы буларак, югары сыйфатлы бал булдырып, гаиләсен, бар туган дусларын һәм безне дә сыйлый. Кадерле, яраткан туганыбыз, сөекле энебез, сине чын күңелдән матур юбилеең белән котлап, бәхетле картлык, саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы, иман байлыгы телибез. 70-не җиткердең, әле 80-не сикереп, 90-ны тутыр да 100-гә җит. Һәм бәхет диңгезендә колаш җәеп, озак еллар бәхетле картлыкта яшәргә язсын Ходай. Гомер юлың озын, җаның һәр чак тыныч, балаларың таяныч, оныкларың сөенеч, туганнарың терәк, хатының һәр чак кирәк булып торсын. Авыр күтәргәндә яшьләр ярдәмгә килмәсеннәр. Уфтанырга калган бу дип дошманнар көлмәсеннәр. Бабай дисәләр дисеннәр, картайган димәсеннәр. Бүгенгесе кадерле, эзеп тора бәгырне. Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. 90-да да ак чапаннар киярсең әле. Эх, матур яшәдек диярсең әле. Хөрмәтле Наил Абдуллович, бар изге теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Жырлыйм сезнең өчен янып киямын. Шатлыкларым барда сезнең өчен, хәсрәтләрем җилгә сөйләреммен. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Киңәшчеләрем бисез туганнар, киңәшлеш белән таркалмас.
Sakla Xuday bezini yalığışlardan, bir yuvalsan tuğan tabılmaz. Güngel kügüm ayası canım tınış, tuğanlarım bulsa yanımda. Sağ selamet bulup güreşüler, nasip bulsun tağın tağında. Tuğanlarım benim tuğanlarım, her biriz yakın yürekке. Şunday bəxit kiler idemiken, kiler idemiken dilepte. Güngel kügüm ayası canım tınış, tuğanlarım bulsa yanımda. Sağ selamet bulup güreşüler, nasip bulsun tağın tağında. Güngel kügüm ayası canım tınış, tuğanlarım bulsa yanımda. Sağ selamet bulup güreşüler, nasip bulsun tağın tağında. Sağ selamet bulup güreşüler, nasip bulsun tağın tağında. Sağ selamet bulup güreşüler, nasip bulsun tağın tağında. Güngel kügüm ayası canım tınış, tuğanlarım bulsa yanımda. Sağ selamet bulup güreşüler, nasip bulsun tağın tağında. Güngel kügüm ayası canım tınış, tuğanlarım bulsa yanımda. Sağ selamet bulup güreşüler, nasip bulsun tağın tağında.